MTV. Сәлем дуслар, бүгін TMTV каналының ең матур жырларын үзенә туплаган, атна сайын ең шәп жырлар рейтингын булдырып торучы музыкаль бейеклек хит парадының 100-нче чыгарылышы. Менә шулай дуслар, бу безнең белән сезнең зур бер җиңүебез. Әлеге нисбәттән бүген резидентларыбыз белән бәйрәмнәр турында сөйләшеп алырга булдым. Алар туган көн, яңа ел аерым бер даталарны ничегрәк уздыра икән? Хәзер барысын да белербез. Студиядә мин Ранил Нуриев һәм без башлыйбыз. Бәйрәм чыгарылышы булуга карамастан кагыйдәләрне үзгәртеп булмый дуслар, һәм шуңа күрә без бер резидентыбыз белән саубуллашабыз. Илмир Нәгыймов башкаруында пар балдаклар җырын тапшыруыбызда соңгы тапкыр тыңлабыз. Шын күңелдән сөйгән яралар, алмаша алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. 100-нче бәйрәм чыгарылышының премьерасы Илназ Гариповтан. Илназга музыкаль бейеклек хит парадының иң югары баскычларына менеп җитүен теләп, аның үзен тыңлабыз. Bir minutqa туктаптын ал әле. Төшүп калда тормыш арбасыннан. Якты хатирәләр барлар вакыт. Мәшәкатьле көннәр арасыннан. Bir minutqa барын онут әле. Искә төшер без мәңгегә түгел. Ниләр дип җавап бирер икән? Фанилектә исәрләнгән күңел. Әй чамабыз, вакыт җитми имеш. Тормыш дигән вакыт уянда. Таба алмыйбыз шул үзе бер минутлык дөньяда. Bir minutка сабыр итеп кара. Тормыш ымсындырып торган мәлдә. Акланулар гына берни тормас. Китеп барсак рухи ярлы хәлдә. Bir minutка туктап тын ал әле. Төшеп калда тормыш арбасыннан. Якты хатирәләр барлар вакыт. Мәшәкатьле көннәр арасыннан. Вакыт җитми имеш. Тормыш дигән вакыт уянда. Bir minutта вакыт
dünyada. Bir minutlık dünyada. Гаилә барлыкка килгәч, ике кешегә бер бәйрәм дә барлыкка килә. Ул туй көне. Ләйсән Гимаев белән Булат Бәйрәмов гаиләсендә әлеге көнне зурлап уздыра торган традиция бар. Ләкин гадәттә Булат түгел, Ләйсән бу көнне онытып җибәрә икән. Әмма еш түгел, һәм бүләкләрен дә алырга җитешә дип уртаклашты Булат Бәйрәмов. Рәхмәт. Тәмле булган. Кайчан син үзең ашарга пешереп, өстәлләр әзерләп, миңа романтика ясыйсың? Соң мәртәбә гашык булдым бугай, соң мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җаннарыма шифа табар күк. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемдә соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемдә соң мәртәбә гүя уталды. Соңгы тапкыр гашык булуымны сине күргәч кенә аңладым. Тик соңгысы булсын инде диеп мәхәббәтем шулай сайладым. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә. Соң мәртәбә, татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне
Соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне, соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Руслар әйтмешли, кайда бәйрәм, шунда мин. Әлеге гыйбарә Мөниргә бик туры килә. Җырчы моны үзе дә шулай ди. Мөнир Рахмаев дус туганнары белән җыелырга, рәхәтләнеп күңел ачарга ярата. Җырчы шунысын да искәртте. Берәр бәйрәмгә барса, һичшиксез җырламый кайтмый. Бу минем генә теләк түгел. Якыннарым гел җырлавымны сорыйлар, диде җырчы. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, уты тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, уты тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шулы дәртле яшьлегемне һич җибәрәсем килми. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Узып барган яшьлегемне ничек куып тотарга? Кычкырам мин яшьлегемә, кушам аңа туктарга. Кычкырам мин яшьлегемә, кушам аңа туктарга. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Яшәп рәхәт дуслар булганда. Яшәп рәхәт дуслар булганда. Зәйнәп Фәрхетдинова символик даталарга аеруча игътибарлы. Туй көне, туган көннәр, никах мәҗлесләренә җырчы дулкынланып, кат-кат уйлап әзерләнүен белдерде. Бүген игътибарлы нәзакәтле Зәйнәп ханым 7нче урында. Карыйбыз.
kistim ellali Qara ormanlarning ayurdasında Var dimenler kistim ellali Qar üredekler yüzedir Eremede güllerde Jiyan dostlar jiyalışqa şeşek ata güllerde Qar üredekler yüzedir Eremede güllerde Jiyan dostlar jiyalışqa şeşek ata güllerde Uzgan ömürlerinle buyularında Tatu bulsak idile biz birge Uzgan ömürlerinle buyularında Tatu bulsak idile biz birge Jidim jilet, jiletten qaytib kelem Jilegin işittemeli, sizni de şulay görem Jidim jilet, jiletten qaytib kelem Jilegin işittemeli, sizni de şulay görem Altını denge taptım ellali Su bıyılarında yürügen çokta Altını denge taptım ellali Jidim jilet Gürülügenleri bilen Biz yürüyüz dost işlerini Verdigenleri bilen Jidim jilet Gürülügenleri bilen Biz yürüyüz dost işlerini Verdigenleri bilen Altını dengde bizge sormak tügel Bir görüşülere helleli Altını dengde bizge sormak tügel Bir görüşülere helleli Fransız yoluklar kiştede Büküle bürker işkele Sizinin bilen görüşüle Girmesin ötüşkede Fransız yoluklar kiştede Büküle bürker işkele Sizinin bilen görüşüle Girmesin ötüşkede Sizinin bilen görüşüle Girmesin ötüşkede Sizinin bilen görüşüle Girmesin Октябрь революциясына быелны 100 ел булан. Россияләргә генә түгел, күп кенә илләр өчен зур үзгәрешләр көткән әлеге революцияны Илвина мәктәп программасыннан яхшы хәтерлим. Җырчы Гөлмән үзенең тарихны яратуын искәртте. Күңел өчен генә булсын әйдә Алда мине юри сөям диген Жаннарымда давыл басылсын да Кояш нуры күмсен күңел күгә Алда
mine kilesi yese alda mine kile aldanası Sin qabızgan utta kiyesi Heyde bitsin yansın dürülep yürek Mehabetsiz ona nerse gire Süyülerde adaşasın gile Bir yanasım gile dik şul dille Olda mine eyde olda mine Olda mine kilesi yese Olda mine kile oldanası Sin qabızgan utta kiyesi Olda mine kilesi yese Olda mine kile oldanası Sin qabızgan utta kiyesi Sin qabızgan utta kiyesi Рамил Закиров символик даталарга олай игътибар бермей, еш кына туган көнен онытырга мөмкин. Иртән котлаулар килә башлагач кына туган көнен булуын искә төшерәм дип белдерде җырчы. Ләкин ул бер кайчанда туганнарының, дусларының туган көнен онытмавын белдерде. Бүген Рамил Закиров хит парадыбызның 5-нче урынында. Буйында сайрый гармон сыздырып Өйіңде йокласаң да уятырбыз сызгырып Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында Уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында Biz idek, biz 12 kız idek Синде егетләр янында biz шаян йолдыз идек Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде Төшик шишмә буена бергә кичке уенга Күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга Әйдә минем каршыма чак син парлап биргә Риза таңа канчы шулай шаярырга көлергә Biz idek, biz 12 kız idek Синде егетләр янында biz шаян йолдыз идек Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде
моң тулы күңелебез. Жырлар биюге уста егетлер һәм кызлар без. Уйнап торсын гармоннар, агылсын дәртле моңнар. Шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Uğramlar taride, ut kebik yigitlerge şiber kızlar paride. Derdi baride kim uğramlar taride, ut kebik yigitlerge şiber kızlar paride. Дамир Зиннатуллин бәйрәмнәрне зурлап уздырга кирәк дип саныйм. Туган көннәрне, гаилә бәйрәмнәрен яшь башкаручы гаиләсе белән уздырга яратам. Ләкин соңыннан дуслары белән дә бәйрәм ясап ала икән. Икеләтә бәйрәм иткәч, тагын да күңеллерәк бит дип елмайды Дамир. Hislerimə yalıqdın salın, ni kuruladım qarashımdan. Yılmayırğa səbəb tapın, suyundirdin sen tanqaşın. Kütməgəndən akış günü ütüb girdin canıma, uylarımı əsir etdin. Güngenim sena aşkına sağınaman, tam yıldızım, sensiz kalamam yalnızım. Unutulam yanlarında deva bir şu canlarıma. Kanatlanır ışık baran, sensiz bəxitimni tapmam. Qarаңғıda yaktı izim, menden sina yollar salgan. Aldı almam sanduğaşı, күңеліме yol açtı. İzim seni kıylaş kaşın, yılmaydın da menden kaçtın. Sağınaman tam yıldızım, sensiz kalamam yalnızım. Unutulam yanlarında deva bir şu canlarıma. Sağınaman tam yıldızım, sensiz kalamam yalnızım. Unutulam yanlarında deva bir şu canlarıma. Sağlanaman tam yıldızım, sensiz kalamam yalnızım. Unutulam yanlarında devam bir şu canlarıma. Sağınaman tam yıldızım, sensiz kalamam yalnızım. Unutulam yanlarında devam bir şu canlarıma. Sağınaman tam yıldızım, sensiz kalamam yalnızım. Unutulam yanlarında devam bir şu canlarıma.
Октябрь айында кичкенә генә юбилейын Останкино телебашнясы бәйрәм итә. Аларга 50 яшь. 540 метрлы әлеге бина төзелгән вакытында иң биекләреннән булып саналса, хәзер инде ул Дубайда урнашкан Бурж-Халиф бинасыннан соң 10-нчы гына баскычны яулый. Ләкин шунысын искәртеп узыйк. Моңа карамастан, ул үзенең сыйфатын бер дә югалтмый. Останкино телебашнясын юбилее белән котлыйбыз һәм Ризат Зинирә Рамазановларны тыңлап узабыз. Зинер, у меня бөтенләй кызыксындырмый, но мин сине генә яратам, Зинка. Нишлисең соң сен? Зинер үпкәләмә инде. Зинер дим. Рафаэль, ну тукта инде, ну. Дөрес булмады бит инде, ә? Ничек? Ну минем... Ну Зинерне мин яратам. Лилия Гимаддинова сентябрь айында гына Роза туен уздырды. Гимаддиновлар гаиләсе тууга 10 ел узып та киткән. 2007 елда Балтач районында туй гөрләгән булса, 10 еллык юбилейларын алар дус туганнарын җыеп, калабызның бер ресторанында уздыра. Гимаддиновлар гаиләсен әлеге дата белән котлыйм һәм сүзне Лилиягә бирәм.
kur düşlerimde deyip Eytken idin sağ bulaşkanda Düşlerimde kurem seni hazır Yuvalasın tağına aratkanıda Yanamda dağın sinsiz günüm Dünya meşakkatı iğnemede Yarı eli tatlı düşlerim var Sağlığında seni önümde Yalılar şulay yaşidiler Düşlerinden gününe kış olar Alıp gilse iken tatlı düşler Bahit iridesine yol solar Yanamda dağın sinsiz günüm Dünya meşakkatı iğnemede Yarı eli tatlı düşlerim var Sağınğanda seni önümde Yanamda dağın sinsiz günüm Dünya meşakkatı iğnemede Yarı eli tatlı düşlerim var Sağınğanda seni önümde Yarı eli tatlı düşlerim var Sağınğanda seni önümde Tatar estradasının iң kütüp alıngan, iң tanılgan tamaşalarının birisi Tatar jırına da az vaqt kalıp bara dostlar. Estrada festivali гадәттәгечә Piramida konsertlar залында быел ise 16 dekabrda uzdırılacak. Grandios tamaşаны карыйсыгыз килсә, бүгеннән үк билетлар аларга ашыгыз. Белешмәләр өчен телефон 596 196. Ә бүгенге 100нче чыгарылышның абсолют лидеры Фирдус Темаев. Alıştırmamız seni bir kimge Nur bulup bal giysin günün
Бигерек шәп жыр. Кім жырлый bu жыр нәби? Базаннан bir колхозник, Терлеш Табаев деген малай. Demek Rabbim şulay yaratkan, Özü seni mina karatkan. Ömür bu yoklik yeneşe, Bakıt bir deyip dinleşe. Yaratam, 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 Sözlerimle min kat yanratam. Minna başka kirek tügüller, İksin güne minin küngülde. Yaratam, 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 Sözlerimle min kat yanratam. Minna başka kirek tügüller, İksin güne minin küngülde. Barışularga salmik janlarını, Karşı alı güzel tanlarını. Kileşeklik yaktı yolunda, Senin kulun benim kulumda. Yaratam, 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 Sözlerimle min kat yanratam. Minna başka kirek tügüller, İksin güne minin küngülde. Yaratam, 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 Sözlerimle min kat yanratam. Minna başka kirek tügüller, İksin güne minin küngülde. Minna başka kirek tügüller, İksin güne minin küngülde. İksin güne minin küngülde. Музыкаль бейіклік хит парадының 100-ші шығарылышы тәмам достар. Келешекте де яңа үрләр яулап, сіз тамашашыларым білән гіл бірге болырға яссын деген тілекте, мен Ранил Нуриев сізнің білән сау булашам. Келесі шырашулара қадар. Пока!